أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أما بعد барша мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд сәнәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи алейһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде һәм барча муэмин мөселман кардәшләремә Ошбу олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән мөэмин вә мөэминә кардәшләремә Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә, һәр кеше Лә илаһә илляллаһ, Мухәммәд Расулуллаһ дип чын күңелдән һәр әйтүче мөселман була. Мөселманнар ул өммәт Ислам ул хак дин һәм ислам араб теленнән тәрҗемә итсәк, ул тынычлык, ислам ул сәлам, ислам ул хозурлык дип тәрҗемә ителә. Һәм инде мөселман булган кеше үзенең теле белән, үзенең куллары белән башка кешеләргә зарар итми. Бу безнең өммәтебезнең җитәкчесе, пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм өйрәтеп калдырган сүзләр. Хәл Әл-Имран сүрәсенең 110 нчы аятында Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Кунтум хайрал уммати ухриҗат линнас, тәэмуруна бил мәгъруф вә танһауна анил мункар вә туъминуна биллаһ. И сез Мөхәммәд алейһиссәлам өммәте, дөньяга чыгарылган өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз. Аллаһыга хак ышану илә ышаныгыз, кешеләрне хәерле эшләргә, изге гамәлләргә өнди белү белән өндәгез һәм бозык, зарарлы эшләрдән тыя белеп тыегыз, дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Димәк, без иң хәерле өммәт һәм нәрсә белән без аерылып торабыз башка өммәтләрдән? Ул да булса изгелеккә без өндибез һәм зарарлыктан, начарлыктан без кешеләрне көчебездән килгәнчә кадәр тыябыз. Ислам дине бөтен җир шарында таралган. Ислам диненең бик күп Кешеләр үзенең дине итеп кабул итә. Һәм, әлбәттә, кешеләрнең төрле ниятләре, кешеләрнең төрле фикерләре, кешеләрнең төрле максатлары бар. Һәм, кызганычка, ахыргы вакытта мөселманнарны гел ниндидер начар, бозык кешеләр белән бәйлиләр. Һәм, әйе, ислам дине артында яшеренеп, начарлык кылып йөрүчеләр дә бихисап. Телевизорны ачып карасак, гел мөселманнар моны эшләде, мөселманнар тегене эшләде, мөселманнар зарар иттеләр дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Үзләрен мөселман дип атап, башкаларны да күзен буып, алдалап башка дин вәкилләргә ислам дине турында дөрес булмаган фикер булдырып йөрүчеләр, монафикълар пигамбәребез вакытында да булганнар. Ботап, мөселманнарны начар яктан күрсәтеп йөрүчеләр ул вакытта да булган һәм бүгенге көндә дә, әлбәттә, алар булар, булалар һәм инде Кыямәт көненә кадәр дә шулай ук андый кешеләр очрар. Һәм беркайчан да ислам дине кан коюга, үтерүгә чакырмаган һәм аны күз алдыбызга китереп дә булмый. Ислам ул сәламәтлек, ислам ул сәлам. Һәм аны булдырырга мөмкин дә түгел. Ислам кешенә башка дин тотуы, башка милләт булучы өчен генә үтерүне, аңа җәрәхәт салуны катгый рәвештә тыя. Аллаһы Тәгалә мөселманнарга явызлык кылырга түгел, хәтта гөнаһка илтергә мөмкин булган эшләргә якын килергә дә кушмый. Һәм Аллаһ Тәгалә башка милләт кешеләргә дә зарар итергә, әлбәттә, әмер итми һәм тыя. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә болай дип әйтә, Аузубиллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Ла янһакумуллаһу анил-ләзина ләм юкатилукум фид-дини ва ләм юхриҗукум мин диярикум ан табаррухум ва тукситу илейһим инналлаһа юхиббул мукситин. Ислам диненә каршы сезнең белән сугышмаган һәм сезне йортларыгыздан куып чыгармаган кешеләр белән яхшы мөгамәләдә булудан һәм аларга гаделлек кылудан Аллаһы сезне тыймый. Аллаһы гаделлек булганнарны сөядер. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә 63 нче сура, сүрәдә 8 нче аятында болай дип безгә әйтә. Димәк, диндә әлеге вакытка кадәр булмаган кешеләргә зарар итү ислам дине тыя. Ислам дине башка милләт кешеләргә бозыклык кылуны тыя. Аларга йомшак мөгамәләне күрсәтсәк, аларга ярдәм кулларыбызны сузсак, инша Алла аларның йөрәкләре йомшарып, безнең динебезгә, динебез турында алар башка фикер йөретә башларлар һәм инде инша Алла Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән ислам динен безнең йомшак мөгамәләләрне күреп кабул да итәрләр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтә, әгәр дә ки син каты күңелле булган булсаң, мәрхәмәтсез булган булсаң, синең артыңнан беркем дә иярмәгән булыр иде, бөтенесе, бөтенесе качып бетергән, бетерерләр иде, дип әйтә. Йомшак күңелле булу ул безнең, мөселманнарның, төп булган асылы һәм сыйфаты. Һәм без менә бу сыйфатны, кызганычка, оныта башлыйбыз. Әле, әйе, без башка дин әһелләренә, күрше булган урысларыбызга, күрше булган нидер кардәшләребезгә йомшак булсак, шул ук мизгелдә, шул ук вакытта үзебезнең кардәшләребезгә безнең карауларыбыз бик каты. Син дөрес намаз укымыйсың, синең сакалың озын, синең сакалың кыска, башыңа моны кидең дөрес түгел, болай киенеп йөрергә ярамый, кара әле ничек синең хатының йөри һәм башкасы. Һәм без эндәгән вакытында кешеләрне диннән тагын да нәрсә эшләйбез? Ерагайтабыз. Куркытабыз. Чөнки пәйгамбәребез алейхиссалату вәссәлам Эндәгән вакытында йомшак эндәү белән эндәргә кушкан. Аллаһ Тәгаләнең, Раббыбызның динендә Удъу иля сәбили раббика бил хикмәти вәл мәүгыйзәти хәсәнә. Раббыбызның диненә эндәгән вакытта хикмәт белән эндәгез ди һәм йомшак мөгамәлә белән эндәгез дип әйтә. Эй син, әллә мөнафикъ булдыңмы? Эй син, әллә мортад булдыңмы? Намазыңны вакытта укымыйсың, сакалыңны кыскарткансың һәм башкасы, дип, кешеләргә болай итеп әйтсәк, болай итеп дәшсәк, алар синең дәгъватыңы, синең насыйхатыңы, вәгазеңне кабул итмәсләр, киредән баш тартырлар һәм киресенчә эшләргә тырышырлар. Чөнки кешенең нәфсенә, кешенең Хокукына без инде нәрсә, кул салган булабыз, кул тарткан булабыз. Пәйгамбәребез алейхиссалату вәссәлам шуңа күрә безне эндәгән вакытында, әгәр дә ки кешеләрне эндибез икән, без аларны читкә алып барып, йомшак сүзләр белән генә дә эндәргә тиешбез. Һәм инде, әлбәттә, ни сәбәптән кайбер мөселманнар Усал. Кайбер мөселманнар ачулы бер-берсенә карата. Чөнки мөселманнарның гыйлемнәре бик түбән дәрәҗәдә. Дин гыйлемнәре генә түгел, фәнни гыйлемнәре дә бик түбән дәрәҗәдә. Кешеләр динен өйрәнергә бик ашкынмыйлар. Менә монда карасак, Аллага шөкер, меңләгән кеше утыра. Ә безнең мәчет янында мәдрәсәгә ун кеше килә. Монда утыра 1000 кеше. Ә укырга килә 10 кеше. Калган кешеләр гыйлем алмыйлар яки инде үзләрен галим итеп саныйлар. Ике юл да ул хаталы юл. Чөнки кеше үзенең динен гел даими рәвештә өйрәнеп торырга тиеш һәм инде әгәр дә ки ул югары дәрәҗәдә икән, ул хәзрәтләргә килеп, Минем шундый-шундый гыйлемем бар, мин бу гыйлемне башка кешеләргә таратырга ниятем бар, теләгем бар, шундый мөмкинчелекләрне тудырып була микән, дип сорарга тиеш. Чөнки кеше гыйлем иясе, галим булсын, еллар үтә, заманалар үтә, ул кешенең алган гыйлемнәре әкрен генә, әкрен генә онытыла башлый. Алган галим, гыйлемнәрен әгәр дә ки кеше башка кешеләргә ул таратмый икән, онытыла башлый һәм инде ул хәтта бөтен алган гыйлемен гомумән онытырга мөмкин. Шуңа күрә даими рәвештә безгә гыйлемнәрне арттырырга кирәк. Дини галим генә, дини гыйлем генә түгел, әлбәттә, фәнни гыйлемнәрне дә алырга кирәк. Балаларыбызны гел мәчетләрдә генә түгел, башка җирләргә дә алып барып, аларның гыйлемнәрен арттырып, аларны без укытырга тиешбез. Чөнки ислам динендә Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам Бөтен яктан белемле булырга кирәк дип әйткән һәм инде көчле мөэмин мөселман дагыйф мөэмин мөселманнардан хәерлерәк дип әйткән. Һәм инде һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә менә бу гыйлемнәрне алырга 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 насыйп итсен. Һәм инде шулай ук сезгә кисәтеп әйтәм, безнең инде Рәсәйдә һәм инде башка бөтен галәмдә зур авыр шундый каты булган чир таралган, ул да булса коронавирус чире. Сезгә инде һәрберегезгә ошбу чирләрдән үзегезне профилактика ясарга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Менә монда йиткереп утырасыз, куркытып безне, шулай бит? Сез инде киләчәктә килгән вакытта үзегезнең чирлисез икән, хис итәсез икән чирләгәнне, менә инде маска белән кулланалар бит, шул маскаларны тагып килегез. Менә берегезнең дә маскасыгызны күрмим. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл бик нык сезнең, шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Ләкин инде менә мондый җәмгыятькә җыелган урыннарга барган вакытта сез инде, әгәр дә ки үзегезне начар хис итәсез икән, бармаска кирәк. Чөнки Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйткән, әгәр дә ки ишетәсең икән, бер җирдә Чир таралган булса, ул җиргә кермә, әгәр дә ки инде үзең чирләсәң, башка кешеләр янында йөремә, башка кешеләр янында менә бу чирне таратма, дип әйткән. Шуңа күрә инде киләчәктә, иншалла, киләчәк җомга намазларына килгән вакытта күбрәк маскалар белән кулланып йөрергә Аллаһ Тәгалә барчагызга насыйп итсен һәм инде менә бу чирләрдән, каты чирләрдән һәрберебезне Аллаһ Тәгалә сакласын. Шулай ук, хөрмәтле җәмәгать, Дини нәзарәте тарафыннан безгә кайбер кагыйдәләр бирелгән, ул да булса инде галәмдә, дөньяда, шулай ук инде Рәсәйдә коронавирус инфекциясе күбәя һәм инде күп кешеләр шул чир белән, шул хәтәр чир белән чирли башлый, шуңа шул юнәлештән инде безнең Дини нәзарәте безгә, мөселман кардәшләребезгә мөрәҗәгать итәләр һәм инде ошбу киңәшләр урыс телендә бөтен кешеләр, бөтен кардәшләребез аңлар өчен, шуңа күрә инде мин аларны сезгә иншалла укып китәм. Духовное управление мусульман Республики Татарстан в связи с распространением коронавируса советует придерживаться следующих рекомендаций. Воздержаться от поездок в те страны, где вероятность заразиться вирусом остается высокой. В хадисе, переданном в сборнике имама Бухари, говорится от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, что он сказал: «Если вы услышите о чуме в некой земле, не входите в нее, если же чума распространилась в местности, где вы находитесь, не покидайте ее». Таким образом, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, еще более 1400 лет назад заложил основы правильного поведения при распространении эпидемии. Әгәр дә ки кешеләр чирли икән, ул җирлеккә барып, ул җирлеккә керергә Аллаһ Тәгалә безне тыйган, пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам тыйган. Әгәр дә ки үзең шундый җирлектә икән, кайда чир таралган, ул җирлектән чыгып башка кешеләргә ошбу чирне таратырга пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам тыйган. Икенчесе, второе, это уделять особое внимание чистоте и гигиене. В сборнике хадисов Сахих Муслим приводится о том, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Чистота половины веры». И современные медики также утверждают о том, что элементарные правила гигиены, мытье рук несколько раз в день, также полоскание полости рта, полоскание полости носа, что каждый верующий человек делает во время малого омовения тахарат, на каждый пятикратный намаз, что делает? Снижает риск распространения различных инфекций. Не только коронавируса, но и других болезней, различных ОРВИ и так и далее. Если мы полоскаем рот, нос, моем руки каждый раз перед едой, моем руки перед каждым намазом, то это также снижает риск распространения вот этого опасного заболевания коронавируса. Также пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, рекомендовал дезинфицировать воздух в помещении и проветривать его. Окуривайте дома ладаном, миррой и тимьяном. Иными словами, постоянное регулярное проветривание помещения, а также использование ладана, или некоторые мусульмане поджигают кыст, такие, скажем так, растения, растительность, она также что делает? То есть помогает противостоять распространению вот этого заболевания коронавируса. Также пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, напоминал нам о том, что мы обязаны рассказывать о этой болезни как можно большим людям, как бы предупреждать людей, и в частности это наши родственники, наши дети, наши бабушки и дедушки. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: каждый из вас пастух, и каждый пастух несет ответственность за свою паству. Поэтому, дорогие братья, когда вернетесь домой к своим женам, вернетесь домой к своим детям, пожалуйста, эту информацию до них тоже донесите, что коронавирус у нас распространяется. Конечно, в средствах массовой информации это постоянно муссируется, это новость номер один, но тем не менее передайте, что и ислам, и мусульмане, и вот хазрат в мечети тоже говорит, что от коронавируса нужно уберегаться, от коронавируса нужно спасаться. Также нужно делать дуа, не забывать о том, что лучшее оружие мусульманина – это молитва, это дуа, искренне обращенная к Аллаху субханаху ва тааля за всех мусульман всего мира. Мы знаем, что эта инфекция распространяется во многих странах, началась она из Китая, и молиться за всех людей о их скорейшем выздоровлении, о их здравии является также нашей обязанностью. Ведь Всевышний сказал в суре Рад, в суре Гром, 11 аят, Всевышний Аллах не исправит положение народа, пока он сам не начнет исправлять своего положения. Также, если уж получилось так, Аллах сакласын, безнең ниндидер дип әйтик инде, менә бу коронавирус симптомлары барлыкка килсә, ютәл, күкрәк авыртуы, безнең инде тәнебез янып, яна башласа, температурабыз күтәрелсә, ул вакытта инде озакка сузмыйча безгә табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк, больницаларга барырга кирәк, скорыйны чакырырга кирәк. Если же человек почувствовал недомогание и все симптомы коронавируса, это повышение температуры, кашель, головная боль, то незамедлительно нужно обратиться к врачу. Не нужно тянуть, потому что мы знаем, что Аллах субханаху ва тааля и его пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, рекомендовал людям обращаться к знающим. Спрашивайте у тех, кто знает, компетентных людей, если вы чего-то не знаете. Пусть Всевышний убережет нас от этого испытания и исправит положение мусульманской общины. بارك الله لي ولنا في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم.